китәбез. Хуҗалыклар буенча 175 655 килограмм. Фермер хуҗалыкларында 11 532, барысы бергә 187 187 килограмм сөт җитештерелә безнең. Җыелган маяны киметеп барабыз сөт җитештерү буенча. 25 тоннага якын сөт кимеде безнең. Ай башыннан сөт киметүчеләр кызыл зонада күрсәтелеп киткән. Сөт кимү көн буенча да инде көнләп караган вакытта бер көн 500 плюс, бер көн 1000 минус. Менә шундыйрак тәртиптә безнең сөтнең динамикасы. 2019 ел белән чагыштырып караган вакытта 10 тоннага якын безнең сөт артык бара. Әйткәнемчә, 25 кимеде. Узган елда безнең 175 165 тоннага кадәр кимегән булган безнең пиктан төшү инде. Аннан соң артык күтәрелеп күзәтелгән. Бер сыерга сөт җитештерүне карап китсәк, нигез хуҗалыгыныкы 26,8, район буенча уртача 18,5. Кызыл зонадагы хуҗалыклар бар һәм яшел зонадагы хуҗалыклар бар. Үзегезнең саннарны карап китегез. Һәм безнең товарность та инде уже кимеде товарность. Кимеп бара. Район буенча хуҗалыкларда 90%, монда 58-гә төшкән хуҗалыклар да бар. Сөт сатуына карап китсәк, алда белән чагыштырып, хуҗалыклар буенча 157 686 килограмм сөт сатыла. Сөт сату буенча да инде безнең хуҗалыкларны ике төркемгә бүлдек. 100гә кадәр һәм 100%-тан артыгракларны, аларны тоже ике зонага бүлеп күрсәттек. Нигез, Башак, Чишмә, Нур, Ташкын, Кова Чишмә, Актаныш агрофирмасы, эконом хуҗалыклары болар яшел зонада, калган хуҗалыклар инде безнең кызыл зонада. 8 позициягә төштек республика буенча. Алдагы слайдны куеп китәйек. Без җыйган идек сөт бәяләрен. Бүгенге көндә кайсы хуҗалык нинди бәягә сөт сата һәм кайсы оешмага сата, шуларны да күзаллап китсәк инде. Карап китсәк була, кире без сезнең электрон адресларга җибәрәбез бу саннарны. Төрле җаваплыкта дисәк тә, уртача безнең бәя бары бер калып килә инде. Сөт җитештерү буенча шушы ныклап тотынасы була. Җәйләүләрдән кайтып бетәргә кирәк була инде. Аннан соң безгә кагылышлы төп җир эшкәртү бит инде. Төп җир эшкәртү бераз гектарлар артты. Көзге чәчүдән бушаган техникалар безнең җәлеп ителә башладылар, но барысы да түгел. Бүгенге көндә республика 44% эшкәрткән җирне, безнең 30% эшкәртелгән. Тоже зоналарга бүлеп күрсәттем мин хуҗалыкларны, кайсы хуҗалык ничәгә эшкәрткән. Бер көнгә уртача ничек эшләнде, отчетны алып барабыз бит инде 1 августтан башлап. Бүгенге көндә барлык эшкәртелгән мәйдан шушы көнгә бүленде. 37 көнгә, 38 көнгә. Игътибардан читтә калмасын инде безнең җирне тирән итеп эшкәртү. Җирне тирән итеп эшкәртү безнең тирән кешеләр җитәрлек дидем бит. Бүгенге көндә кем тирән итеп эшкәртә, кем тирән итеп эшкәртми, менә мондагы фактически гектарларда күренеп тора бу. Чишмә хуҗалыгының җир эшкәртү агрегатының менә 44 сантиметр тирәнлектә эшкәрткәнен анысын да күрсәтеп киттем. Хуҗалыкларга йөргән вакытта һәр агрегатның, бүгенге көндә безнең 70-кә якын агрегат керде бит инде. Һәрберсенең дә косларның да гектарлар тирәнлекләрен үлчәп тикшерү итеп барабыз. Яңадан моның буенча анализ ясалачак. Соңгы 10 көнгә анализ ясап киткән вакытта Минсельхозда шулай дип ясый бит инде анализны, карап китәбез. Шушында күренә инде безнең бераз артканы җир эшкәртүнең. 7278, уртача 728 була бит инде, һәм кайсы хуҗалык ничек итеп эшләгән безнең. Һәм шушының белән без калган гектарларны бүлсәк, ничәсендә зәпне бетерәләбез, аны да чутлап чыгара алабыз бит инде. Зәп сузылачак безнең. Тагын слайдны куяр икенчесен. Тегесен дә әйтеп киткән идем мин алдагы киңәшмәдә 21 көнне тракторларның потенциалы. Монсында инде агрегатларның потенциалын әйтеп китәбез. Җир эшкәртү агрегатлары быел да күп кайтты хуҗалыкларга, әмма тулысынча файдаланылмый. 1500 гектар безнең сменага эшкәртеп барырга мөмкинлек бар. Но безнең 650-дән артмый инде җир эшкәртү гектары. Моның буенча безнең зур гына минусны Фазлач Әнәк бирде. Әнәкнең безнең шактый бар иде. Төп кагылый безнең Актаныш агрофирмасы үз тибында эшкәртеп бара. Елдагыча инде тракторлары, Энергоанышның тракторлары 14 сәгать, 15 сәгать эшлиләр. Но күп кенә хуҗалыклар былтыр биргән потенциалны бирә алмыйсыз. Әйтеп китәргә кирәк, техникумда уже 3 көн уборкасы бетте, 2 көннән зәвен бетереп чыга инде. Тирән кешеләр белән. Точно сиңа берәр колхоз бирергә кирәк, давай. Шуңа безнең иң соңыннан гына бетә техникумны. Моның агрегатлары үсәчәк бит инде менә, шуңа Дөрес, күп дөрес. хуҗалык җитәкчеләре колагына әйтеп китәбез инде. Дөрес. Җир эшкәртү буенча иң генә эшләдек бит бит безне. Без гомергә җир эшкәртүдә республикада алдынгы урында йөрдек. Без быел чакта не йөрмә. Средний республиканскийдан да кимрәк. Нигә шулай гына? Нәрсә алай булды бу? Уборка. Уборка и салам буенча рәхтәп әйтеп китәр аны. Саламнан да чистарту озак барды инде алар. Уборка исә көннәр булды инде, көннәр булмады дип әйтәм. И җирнең дә катылыгы буенча карап тикшереп киттек без. Җирнең катылыгы буенча карасагыз, алай зур-зур кәсләр чыкмай җир эшкәрткән вакытта. Бик йомшак ул. Юк, яңгыр яуды бит инде, яумады түгел. Алай бит инде быел, бар яклап та бирде. Энергонасыщенный тракторларга ике кеше куярга кирәк. Сутка буе эшләтергә кирәк. Аны тоткачтан, тоткачтан аны эшләтәсе була. Болай булмай да, бүген безнең сентябрь башы, без августта 33% зәпне бетерә торган идек. Август үтеп китте, хәзер сентябрь, сентябрьдә безгә зәпне бетерә кирәк. Вообще ул задача. Шуннан техникалар җитәрлек хәзер, андый проблема мин күрмим. Просто әйбәт итеп эшкәртеп, углубитель белән тирән әйтеп эшкәртергә кирәк. Так. Аннан соң безнең 12-сеннән ярминкәләр башлана. Без билгеләгәнбез бит инде Чаллы шәһәренә. Аның графикларын әле авыл хуҗалыгы министрлыгы җиткермәде, хаты гына килде. Шуңа Илүс Өлфәтович җаваплы авыл хуҗалыгы идарәсе буенча 12-сеннән без Чаллы шәһәренә ярминкәгә барырга тиеш булып торабыз. Әле куелган уже. 12-сеннән дип хаты килде миңа. Юк, безгә конкрет куелган. Конкрет әле А? көне көне куелмаган, шуңа Белмәдем. Ну, ярар. Атна дәвамында, мин шалтыраттым аны, атна дәвамында ярминкәгә әзерлекне җиткерәбез диделәр. Безгә җиткереп китәрбез моны. Моңа серьезно карап, беренче ярминкәдән алып, матур итеп оешырга иде. Узган елгы кебек инде. Шул җиткерәсе килгән фикерләр, сораулар. Так. Ярар алайса. Ярар, зәп.